Лагерның беренче сменасы ошылу тантанасына килгән кунакларны балалар шатланып каршы алдылар. Чарада район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова һәм район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина катнашты. Сезне һәрберегезгә дә интеллибез шушындый матур итеп ял итәргә, әти-әниләрегезгә инде борчылмыйча, шушы сезнең өчен мондагы булган тәрбиячеләрне инде сайлап алганнар, алар өчен балалар өчен борчылмыйча матур итеп үзегезгә дә ял итәргә. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина да балаларга күңелле яллар теләде. Вожатый булып эшләүче укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ялларыгыз матур, файдалы үтсен. Апаларыгызны, абыйларыгызны тыңлагыз, үзегезне саклагыз, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Һәм һәр вакыттагыча әти-әниләрегезнең иң тәүфиклы, иң акыллы, иң бәхетле сабыйлары булып үсәргә язсын. Лагерда бүген 6 вожатый хезмәт куя. Алар балаларның ялын төрле кызыклы чаралар, бәйгеләр һәм уеннар белән тагын да баеталар. Бүгенге көндә лагерда 2 отряд эшли. Бу отрядта 60 бала. Сәламәтлекләрен ныгыталар. Лагерь барлык персонал белән тәэмин ителгән. Отрядларда вожатыйлар эшлиләр. Ашату яхшы оештырылган. Медперсонал эшли. Кадрлар белән тәэмин ителгән лагерыбыз. Лагерның ашу тантанасы балаларның җыр-биюләре, командаларның чыгышлары белән үрелеп барды. Лагерга килүләренә берничә генә көн үтсә дә, биредә ял итүче һәр бала үзенә яңа дуслар, кызыклы шөгыльләр тапкан. Наш девиз – мы, ребята, непростые, наша удаль сил полна. Мы рисковые, шальные, мы, ребята, крутизна. Минем инде монда 2 гизәк кызым һәм улым, 3 балам да монда. Аларга бик тә ошый. Килү белән инде әйтәм, әни килеп алды безгә интерләрдә дигәнем, шалтырат төшә дә булмады. Үзем хәлләрен белдем. Балаларга гомумән бик тә ошый. Ашау әйбәт, балаларга бик күңелле. Силы нужно набирать ашарга. Һәм ашаулары бик тәмле. Аннан обед ашыйбыз. Тихий час була, сагать 1-дән 3-кә хәтле. Анда без үзебезнең эшләрне эшлибез. Беренче ел гына булгач, миңа бу бик күңелле булды. Һәм һәр көнне торгач рәхәт. Я приехала из Муслимова первый раз в лагерь. Было сегодня открытие, мне очень понравилось. Очень прикольно станцевали. Спели девочки, очень красиво. Готовились, очень красиво стало. Мне нравится. Лагерда ял итүче һәр баланың йөзендә бүген бәхетле елмаю балкый, күзләрендә шатлык шаткылары ялтырый. Бары үзенә рәхәт булган һәм ошаган җирдә генә балалар шулай бәхетле елмая һәм эшкерсез көлә ала. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим ТВ.